Әгъүзу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, бүгенге сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллаһ багышланган булыр Болгар ханлыгының ислам динен кабул итүе турында. Чөнки шушы вакытта, шушы айларда безнең менә быел ул Татарстанда ел буена Болгар ханлыгының ислам динен кабул итүенең 1100 еллыгын үткәрү бара. Аны инде үткәргәннәр иде бер тапкыр. Ләкин ул хиҗри календарь белән үткәрелгән иде. Элеккегәрәк. Аны сез инде хәтерләмисез дә. Хәтта шул исемдәге мәчеттә барлыкка килгән иде. Менә бу Кабан арты мәчетен 1100 ислам динен кабул итүгә 1100 еллык мәчет дип, аның янындагы мәдрәсәне шул мәдрәсә исеме белән атаганнар иде. Хәзер инде ул мәдрәсә булып тора. Гафури урамында бу мәдрәсәне беләсез шулай бит. Исламны кабул итүгә 1100 ел дигән исемдәге мәдрәсә. Инде менә быел бу 1100 еллыкны бәйрәм итәргә булдылар милади календарь буенча. Ягъни без яшәгән календарь буенча. Һәм инде әгәр дә 1100 елны алып ташласак, 2022-дән безнең килеп чыга 922 ел. Менә шушы 922 елны Болгар ханлыгы рәсми рәвештә ислам дине кабул итә. Бу ничек була, мөхтәрәм кардәшләр? Беренчедән, шушы җирлекләргә ислам дине инде 7нче гасырда килеп җитә. Ягъни 922 елны ислам кабул итәләр дигән сүз түгел бу. Бу җирлеккә ислам дине килеп җитә 7нче гасырда, Осман ибн Гаффан радиллаһу анһу вакытында. Хәтта шушы җирлеккә кадәр 3 сахабаның килгән дигән риваяте бар. Алар турында һәйкәл дә куелган, тарихи һәйкәл дә куелган Болгар җирлегендә. Кемдер буны бәхәсле мәсьәлә ди, шулай бит, кемдер инде. Бәхәсле түгел ди. Нәрсә генә булса да, 7нче гасырда бу җирлеккә ислам дине килеп җиткәне бу факт. Ягъни мөселманнар бу җирлеккә килеп җитәләр. Кемнәр инде мөселманнар? Сәүдә эшләре белән йөрүче мөселманнар. Гомумән алганда ислам дине ул төрле ысуллар белән тарала. Бар, мәсәлән, мөселман дәүләтләре Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вакытында ук инде кайбер кабиләләр белән, кайбер илләр белән сугышлар алып баралар. Шул шәптән бик зур илләр, мәсәлән, Византия һәм Фарсы дәүләтләре белән сугышлар алып баралар. Кайбер илләргә исә ислам дине сәүдә юлы белән керә. Алар анда яу белән килмиләр, сугышлар алып бармыйлар һәм исәпләрендә дә булмый. Әмма сәүдәгәрләр килеп җитәләр, сәүдә эшләре белән. Моңа мәсәлән керә Индонезия, Филиппин җирләре, моңа керә Малайзия җирләре, моңа керә безнең шулай ук Болгар ханлыгы да. Һәм инде ислам дине белән күрешкәч, танышкач, шушы җирлектәге халык, без аны инде татар халкы дип әйтә алмыйбыз. Чөнки татар дигән сүз соңрак барлыкка килә әле ул. Монда яшәгән халык, без аны Болгар дип кенә дә әйтә алмыйбыз. Чөнки Болгар ул бер исеме генә була монда яшәгән халыкның, төрки халыкның. Монда яши бик күп халыклар, суварлар, типтәрләр һәм башкалар. Шуларның берсе болгарлар була. Инде шушы халыклар әкрен-әкрен генә ислам дине белән таныша башлыйлар. Һәм ислам динен кабул итә башлыйлар. 922 елга инде болгарлар үзләре ислам динен кабул итеп бетергән була. Алмыш хан, ул вакытта хан Алмыш хан була, ул инде шулай ук ислам дине кабул иткән була. Ягъни монда инде яши мөселманнар. Монда була мәчетләр. Ул гына түгел, мәчетләр Болгар ханлыгында гына түгел, Хәзәр ханлыгында да була мәчетләр. Хәзәрләр алар яһүдләр булалар. Хәзәрләр күрше дәүләт була болгарларның. Ләкин болгарлар белән хәзәрләр арасында сугыш бара. Болгарлар 9нчы мөселманнар дип әйтергә мөмкин. Хәзәр ханлыгында була идарә итүчеләр яһүдләр, ләкин Хәзәр ханлыгына хезмәт итә мөселман сугышчылары. Шулай ук мөселманнар. Мөселман шушы Хәзәр ханлыгында булган мөселман сугышчыларының килешүе була Хәзәр ханлыгы белән. Алар әйтәләр: "Без Хәзәр ханлыгы өчен сугышабыз, ләкин әгәр бу сугыш мөселманнарга каршы алып барылса, без катнашмыйбыз" диләр.
Алар мөселман булу сәбәпле без сезнең теләсә кайсы дошманыгыз белән сугышабыз. Ләкин мөселманнарга каршы сугышсагыз, без бу сугышта катнашмыйбыз ди. Болгар дәүләте белән Хәзәр ханлыгы арасында менә шушы киеренке мөнәсәбәтләр була. Ара-тирә сугыш чыгып тора. Хәзәр ханлыгы көчле була ул вакытта. Болгар ханлыгына караганда хәтта көчлерәк тә була. Һәм Алмыш хан нишли? Бер кызык хәйләгә бара. Ул Багдад халифәлеге каршында үз рәсми рәвештә ислам дине кабул итәргә була. Рәсми рәвештә ислам дине кабул итәргә була. Чөнки бу хәйлә була. Алар бит инде ислам дине кабул иткәннәр. Нәрсә өчен кирәк була бу? Бу кабул итү. Багдад халифәлегенең яклауы астына керергә кирәк була. Һәм шулай ук Багдад халифәлеге астына яклауга кергәннән соң, Болгар ханлыгы рәсми рәвештә ислам дәүләте булганнан соң, Хәзәр ханлыгындагы мөселман сугышчылары болгарларга каршы сугыша алмыйлар. Шулай ук Болгар ханлыгы әлеге баягы Багдад халифәлегенең ярдәменә таянып, шушында яшәгән кабиләләрне бөтенләй ислам диненә кертеп бетерә. Мәсәлән, суварлар ислам диненә керергә каршы чыгалар. Алар без ислам диненә кермибез диләр. Хәтта Сувар ханы белән Болгар ханлыгы арасында ызгыш килеп чыга. Болгар ханлыгы аннан соң инде үзенең авторитеты белән дип әйтик, Багдад халифәлегенең ярдәме белән аннан соң аларны басалар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, бу үзенә күрә бер сәяси адым була. Шуңа күрә монда яшәгән халыклар кайчан ислам дине кабул иттеләр соң дисәгез, әгәрдә ул 922 елны түгел. Алар иртәрәк кабул итәләр аны. Ләкин 922 ел ул инде рәсми дата булып тора. Инде мөхтәрәм кардәшләр, Багдад халифәлегеннән килә делегация. Бу делегациянең башлыгында Ибн Фадлан булмый. Ибн Фадлан ул секретарь гына. Ә нишләп соң Ибн Фадлан исеме бик популяр? Чөнки ул язып бара шушы хәлләрнең бөтенесен. Юлда нәрсә күргән ул? Монда килеп җиткәч нәрсә күргән? Һәм шуңа нигезләнеп китап бастырыла. Аның авторы була Ибн Фадлан. Һәм шуңа күрә аның исеме киң тарала безнең инде җирлекләрдә. Һәм гомумән ислам дәүләтләрендә. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, инде әгәр дә игътибар итсәк, шулай бит Ибн Фадлан да язып куя. Монда килеп җиткәндә инде без мәчетләр, мәзиннәр, имамнар монда булады. Хәтта мәдрәсәләр булады. Ул гына түгел, монда килеп җитер алдыннан 1 майда Хәзәр ханы Хәзәр ханлыгындагы мәчетне җимерә. Мәчет үзен җиберми, манарасын кисә. Һәм мәзиннәрен үтерә. Нәрсә өчен? Каядыр ислам дәүләтендә бер синагоганы җимерәләр. Һәм шуңа үч итеп, үзенең ханлыгындагы шушы мәчеткә ул һөҗүм ясый, манарасын кисә һәм мәзиннәрен үтерә. Хәзәр ханлыгы ханы. Әгәр дә ди, минем илемдә булган мөселманнарның күтәрелүеннән курыкмасам, мәчетендә җимерер идем ди. Бу нәрсә дигән сүз? Әгәр Яһуд дәүләтендә мәчет булган икән, инде Болгар ханлыгында мәчет булган да булган. Димәк, 922 ел бу беренче тапкыр мондагы халыкның Болгар ханлыгының ислам дине белән танышуы түгел. Алар инде ислам динен беләләр, әмма бу адым кирәк була, әйтәм бит, сәяси адым буларак. Мөхтәрәм кардәшләр, иң беренчесе шулай бит, ислам дине нәрсә бирә шушы җирлектәге халыкка? Иң беренчесе ул бирә берләшү. Элеккеге вакытта халыкларның төп идеясы була кабиләчелек. Ягъни менә минем кабилә, аннан да яхшысы, аннан да әйбәтрәге юк. Мин аны саклыйм, яклыйм, хаклы булса да, хаксыз булса да. Менә шушы кабиләчелек дигән нәрсә. Кабиләләр аннан соң тора-тора халыкка үсәләр. Әле халыктар дигән нәрсә төшенчә булмый, кабилә дигән төшенчә була. Гарәпләрдә дә шулай була ул. Без беләбез, мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кабиләсе, Курайш кабиләсе, шулай ук бер-берсен яклыйлар алар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмне алар үтермиләр булай гына, аларның кабиләсеннән булганга күрә. Нинди генә начар дип санасалар да алар аны барыбер үтермиләр. Ахырдан гына аннан соң шушыңа алар карар кылалар.
Ләкин башта алар бу безнең кабилә кешесе диләр. Менә шулай итеп, кабиләләр үзара ызгыш, ниндидер таркаулык белән яшиләр. Һәрбер кабиләнең еш кына үз алласы була. Мәсәлән, инде хәзәрләр һәм шушы җирлектәге төрки халыклар, алар инде аларда популяр дин була тәңречелек. Тәңре хан дип атыйлар алар, тәңречелек. Аны ишеткәнегез бар шулай бит. Ул бездә генә түгел, ул Урта Азиядә да бар. Безнең мәсәлән Урта Азия белән бик тыгыз элемтәләр. Безнең шушы татарларның дип әйтик инде. Безнең элек телләребез дә бер чама бер төрлерәк булган, төрки халыкларның. Хәзер генә инде ул менә шушы границалар дәүләтләрне бүлү сәбәпле безнең телләребез бераз аерыла. Элек телләребез дә бик охшаш булган, уртак безнең әдәби тел булган. Дунай Болгариясында булган Вождь хан дигән бер алла дип әйтик инде аны. Инде урысларда Киевская Русьта ул вакытта әле Мәскәү юк. Киевская Русьта инде Перунны беренче урынга куялар. Перун дигән алланы. Менә шушы бер аллалар ярдәмендә алар халыкны берләштерергә тырышалар, шушы патшалар. Ләкин халык бик җиңел генә кабул итми. Чөнки бу, мәсәлән, Перун дигән алла дип әйтик, я булмаса башка тәңре, мәсәлән, ул инде ниндидер кабиләнең алласы булырга мөмкин. Һәрбер кабиләнең үз алласы бар. Шуңа күрә ахыр чиктә 10нчы гасырда болгарлар ислам дине белән берләшкәннән соң, төрки халыклар, рус халкы да моны күреп, безгә дә шундый дин кирәк диләр. Һәм 982 елны алар христиан динен сайлыйлар. Ягъни соңрак әле ул. Ләкин аермасы нәрсәдә була? 988 елда Русьта чиркәүләр булмый. Христиан динен кабул итә князь гына. Һәм аның гаиләсе генә. Һәм башка бик сирәк кешеләр. Халык үзе христиан динендә булмый. Әле тагын 100дән артык ел таләп ителә халыкны христиан диненә кертер өчен. Монда сез беләсез, тарих буенча шулай бит. Көчләп чукындырулар да шулай бит, куып кертеп суларга халыкны. Халык бик каршы килә. Без бу динне кабул итмибез, безнең үз динебез бар диләр. Ләкин ахыр чиктә инде русларда христиан дине урнаша. Ләкин князь Владимир ислам динендә сайларга тели башта. Болгарлар җибәрәләр делегация ислам динен тәкъдим итәр өчен. Князь Владимирга бик ошый ислам дине. Ни өчен? Чөнки ислам динендә күп хатын алырга ярый. Һәм ислам динендә җихад бар. Менә шушы җихад дип игълан итеп, князь Владимир күрше славян халыкларына, күрше князьлекләргә сугыш белән йөрергә тырыша. Алар үзара гел сугышып торганнар. Ләкин дөрестерме, юктырмы шулай бит? Нәрсә ошамый князь Владимирга? Ислам динендә хәмер ярамый. Эчәргә ярамый. Алкоголь эчемлекне. Шулай бит. Аннан соң инде менә легендар фраза, дөрестерме, юктырмы шулай бит? Ул инде мифлар тирәсендә на Руси без пити нет жити дигән сүзе аның тарихка кирип кала. Ягъни рус халкы эчмичә яши алмый дип христиан динен сайлый. Христиан динендә дә ярамый ул. Әмма алар инде моңа җиңелрәк карыйлар. Менә шулай итеп, шушы җирлекләрдә урнаша монотеизм, монотеистик религия, монотеистик дин, бер аллалык. Урысларда ул христиан дине барлыкка килә, бездә инде ислам дине барлыкка килә. Менә шулай итеп бер аллалык дине, бер аллалык диненең плюс нәрсәдә? Бөтен кешенең дә бер алласы. Димәк, кешеләр хәзер кабиләләр буенча, телләр буенча аерылмыйлар. Алар дин буенча аерылалар. Диннәре бер. Шулай булгач, бу халык бер халыкка әйләнә. Менә элекеге вакытта, әгәр дә тарих чыганакларын карасагыз, татарларны татар димәгәннәр. Рус язмаларында алар иноверцы диелгән яки магометане диелгән. Яки бусурмане диелгән. Ягъни халыкны шулай бит мөселман дип йөрткәннәр. Бер халык түгел. Ниндидер исеме юк аның. Аны болгар
Болгар ханлыгы һәм Болгар халкы белән бәйли башлый Мәрҗани генә. 19-нчы гасыр әле бу. Аңанчы йөртеләләр шулай бит инде мөселманнар дип. Димәк, безнең халкыбызның икенче исеме, дөресрәк әле беренче исеме ул мөселман, татар түгел. Татар диләр безгә бик актив куллана башлыйлар Советлар Союзында гына. Ни өчен? Чөнки динне бит инде алып аталар һәм бу халыкны кемдә дип булса атарга кирәк. Һәм атый башлыйлар бик актив татарлар дип шул чорда гына. Аңанчы инде ул татар дип түгел, мөселман дип йөртелә шушы безнең халкыбыз. Ягъни дин исеме белән, милләт исеме белән түгел. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шушы сәбәпләр аркасында инде безнең халкыбыз ислам динен кабул итә ул аны башта ислам диненең хаклыгын аңлап, һәм шушы динне кабул итүдән сәяси файда алалар. Менә ислам диненең 1100 еллыгын бәйрәм итү нәрсәгә кирәк иде ул безгә? Бу сәяси файда. Бу сәяси файда. Сәяси һәм икътисади файда. Чөнки моның без булай да мөселман бит инде, шулай бит. Аны бер тапкыр бигрәк тә бәйрәм иттек бит инде без аны, шулай анда сүзе дә булды, нишләп ике тапкыр бәйрәм итәләр соң аны дип. Әйе, бу хәзерге вакытта, хәзерге вазгыятьтә сәяси һәм икътисади файда. Һәм шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, безнең халкыбызга да әзрәк искә төшерү, безнең кем икәнебезне. Безнең мөселман халкы икәнебезне искә төшерү. Чөнки бүген татар халкы үзенең мөселман икәнен онытты. Без аны гырыф-гадәт дибез хәзер. Менә шушы динебез өйрәткән тәртипне гырыф-гадәт дибез. Никахны гырыф-гадәт дибез. Сөннәтне гырыф-гадәт дибез. Ул гырыф-гадәт түгел, гырыф-гадәтне үзгәртергә була. Бу безнең динебез, мөхтәрәм кардәшләр. Динне үзгәртеп булмый. Бу дини йола. Бу гырыф-гадәт түгел бу. Һәм шуңа күрә дә әгәр син дини йоланы үтәмәсәң гынах була, гырыф-гадәтне үтәмәсәң гынах булмый. Менә шуны, мөхтәрәм кардәшләр, безгә онытмаска кирәк. Үзебезнең мөселман халкы икәнебезне һәм бик борынгы мөселман халкы икәнебезне. Күптәнге мөселман халкы икәнебезне. Шуны искә төшерү өчен дә кирәк бу бәйрәмебез, мөхтәрәм кардәшләр. Инде иншаллаһ русчадан сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, на сегодняшний день, вот в 11:30, мусульмане Казани, Татарстана, России собрались на бывшем месте парка аттракционы Кырлай. Это на той стороне реки Казанка. Вы знаете, где это находится, да? Когда проезжаете Ленинскую дамбу с левой стороны, там был парк аттракционов Кырлай. Сейчас это все там убрали, и на этом месте сейчас будут строить мечеть. Соборную мечеть. По предварительным пока названиям ее будут называть Ханская мечеть. Это событие не то что знаменательное, это событие эпохальное. Почему? Как вам известно, на этих землях был ислам. Исламская религия здесь доминировала. Сейчас мы не говорим о народах, мы говорим именно о религии. Жили здесь разные народы, но подавляющее большинство из них были мусульманами. Приняли ислам местные жители в 922 году официально. А неофициально уже в VII веке ислам дошел до этих мест. И уже начиная с VII века уже началось активное знакомство местных жителей с исламом. Потихоньку местные жители проникались новой религией и принимали ислам. Почему проникались? Во-первых, это было близко к тангрианству. Например, в тангрианстве, здесь местная религия была тангрианство, языческая религия, там тоже был бог Тангре. Это был невидимый бог. То есть идолам здесь не поклонялись. Это был невидимый бог. Соответственно, когда сказали, что есть Аллах, это тоже невидимый бог.
То есть Аллах – это тоже невидимый Бог. Это было очень похоже. Хазар иштеләме? Атышта ярарсыз. И вот таким образом здесь местные жители, пока я не говорю, какой это народ, потому что здесь жили разные народы, познакомились с исламом и начали принимать ислам. Чем ислам понравился? Я вам уже неоднократно рассказывал, чем ислам отличается и отличался от язычества и других религий. От других монотеистических религий ислам отличается своей легкостью. В исламе минимум поклонения, минимум обрядов, в отличие от других религий. И минимум запретов. Вы скажете, но мусульмане же такие строгие, там бороды носят, там это нельзя, то нельзя, женщин своих закрывают и так далее. Это во всех религиях так, просто они это не выполняют. Это то же самое и в иудаизме, и в христианстве, и во всех религиях. Просто они это не выполняют. По запретам, то есть, это самые меньшие в исламе, в отличие от других религий. По обрядам самые меньшие. То есть я вам уже говорил, что намазы у нас очень короткие. Вот сегодня мы читаем праздничный намаз. Он длится 2 раката всего. Это пару минут. А обряды праздничные в других религиях проходят очень долго, очень много. В иудаизме, например, в праздничный день, в субботу, вообще ничего делать нельзя. Готовить пищу там и так далее, ничего делать нельзя. В иудаизме, например, женщину, если у нее красные дни, ее выгоняют из дома. Ей нельзя прикасаться к ней. Если она что-то готовит, эту пищу выкидывают. Это грязная пища считается. В исламе слышали о таком? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разрешил даже целовать, спать с такой женщиной, но спать имеется в виду рядом. И готовить она может, и кушать она может, и все она может. То есть понимаете, насколько упростились религиозные обряды? А ведь законы иудаизма, они те же, что и для христианства. Это одни и те же. У них нет других законов у христиан. Это те же законы, что и иудаизм. Поэтому религия очень исламская, она была легкой. Очень легкой. Аллах Та'аля в Коране говорит: «Бисмиллахи рахмани рахим, хуа аджлабакум ва ма джа'аля алейкум фиддини мин харадж». Он, говорит, вас избрал и не сделал для вас в религии трудности. То есть нет у нас в религии трудностей. Пожалуйста, это все очень легко. И вот, увидев это все, конечно, местные народы прониклись исламом. Но самое главное, чтобы любить Бога в исламе, не нужны посредники. Не нужны жрецы-грешники. Не нужны колдуны. Не нужны шаманы, какие-то монахи и так далее. То есть, чтобы обратиться к Богу, нужен только ты и твоя вера. Чтобы любить Бога, поклоняться Богу, нужен только ты и Бог. Все. А там были жрецы, которые подчас были алчные, были грубые. То есть, чтобы приблизиться к Богу, без них никак. Соответственно, уже намного все упрощалось и становилось легко. И это означало чистую веру. Только ты и Бог. Только ты и Аллах. Все. И вот поэтому исламом проникались очень многие. Сейчас для нас это не новость уже. Но почему? Для нас сейчас ислам кажется очень тяжелой религией, потому что мы пришли от разгульной жизни. От свободной жизни, где вообще нет никаких правил. И когда мы приходим в ислам, нам кажется, что в исламе одни ограничения. Но тогда люди жили в гораздо больших ограничениях. И поэтому, когда они приходили в ислам, они выходили из ограничений на свободу. Поэтому это немножко по-другому тогда означало. Тогда не было неверующих людей. Тогда каждый человек во что-то верил. Но вот эти разные боги, языческие боги, они еще мешали к чему? Объединению народов. Народы, каждый был сам за себя. У них был свой бог, они его защищали, они его ублажали, жертвы приносили. Соответственно, каждый кичился своим богом, и бога друг друга они признавать не хотели. Соответственно, это понимали и местные цари, которые хотели объединить свой народ. Сейчас тенденция наоборот. Сейчас надо разобщить народ. Надо, чтобы народ, наоборот, разобщился. Раньше тенденция была другая.
хотели народ объединить, собрать в одно целое, чтобы они думали одинаково, чтобы вели себя одинаково, чтобы, самое главное, не враждовали между собой. Потому что межплеменные эти межусобицы, они ни к чему хорошему не приводили. Это было рабство, это были вдовы, сироты, разграбление, сжигание и так далее. И вот это понимали и местные народы, и потом, приняв ислам, они уже эти национальные какие-то вопросы они сняли. А здесь жили очень много народов, тюркских народов, и не только тюркских, например, и финно-угорских народов и так далее. Много народов здесь было. Болгары были только одним из этих народов, одним из этих этносов. Очень много. И сейчас мы видим отголоски, так скажем, этого всего. Но, приняв ислам, они под одной религией объединились. Потом уже позже, когда эти места завоевали монгольские ханы, эти места уже, все, что было завоевано монгольскими ханами, начали называть Тартарией. А те, кто здесь жил, татарами. Вот оттуда осталось это название. И поэтому татарин, вот здесь сидят татары, да, мы все разные. Потому что у нас нет одного этноса, который есть в основе нашего народа. У нас разные племена. У нас есть и блондины, у нас есть и узкоглазые, у нас есть и высокие, низкие, кудрявые. Потому что обычно народы похожи. Вот, например, русский народ, он похож друг на друга обычно, да? Татары не похожи, потому что это не один народ. Это разношерстные племена, которые жили, были раскиданы. Что нас объединило? Нас объединил ислам. И вот когда ислам ушел, мы тоже начали разъединяться. Тоже начали появляться новые веяния. Говорить, вот мы татарин, а я не совсем татарин, я мишарин. Я там крымский татарин, я астраханский татарин, а я вот нагайский татарин. Раньше не было такого. Все они назывались татарами. Все, одним словом. И все они назывались мусульманами. Одна религия объединяла. И поэтому татары, они вообще не чувствовали разницы даже между татарами и узбеками, и таджиками, и киргизами, и туркменами и так далее. Это все были мусульманские народы. У нас был один вопрос. Синкем эмматиннен. Из чьей уммы? Мухаммед эмматиннен. Тогда наш. Все. Какой цвет глаз, какие там волосы, это не важно. И вот благодаря исламу, дорогие друзья, объединились местные народы. И не только местные. Благодаря исламу объединились и арабские племена. Потому что в одной Мекке только было столько племен. Благодаря исламу объединились ансары, Аус и Хазрач, которые между собой столько времени воевали. Они объединились между собой. Потом объединились ансары с мухаджирами. Они были из двух разных мест. Они объединились. Вот таким образом ислам имеет тенденцию объединять людей. Сейчас говорят, что религия разъединяет людей. На самом деле это не так. Религия, наоборот, объединяет людей. Когда вот образовалось советское государство, все народы, все мусульманские народы, которые считали себя братьями, их взяли и разделили, как кусок пирога. Наобразовали Туркменистан, Киргизию, Казахстан и так далее, да? То есть Узбекистан там, Азербайджан. Хотя Азербайджан, кстати, до революции их называли татарами, горными татарами. И таким образом, то есть все эти народы получили свои территории. Сейчас они говорят, мы отдельный народ, у нас своя история там и так далее. Хотя все до революции они были объединены одним словом – мусульмане. Мусульмане. И то в том числе и здесь вот местные жители. Таким вот образом, дорогие друзья, возврат к исламу для нас архиважен на сегодняшний день. Архиважен. Это даже важнее, главнее, чем наш язык там и так далее. Во-первых, это важно для нас, для сохранения истории, потому что вся наша история связана только с исламом. Все наши надписи писались тысячелетиями на арабской вязью. Последние 100 лет только вот сейчас появилось то, что мы пишем. Наш алфавит – это кириллский там или латинский там и так далее. Даже 100 лет нету. До этого все писалось арабскими буквами. Поэтому в архивах сейчас лежат наши надписи, летописи там, литературные труды, они все написаны арабскими буквами. Это, дорогие друзья, для нас опять-таки история. Также все наши традиции, вся наша еда, вся наша одежда,
она пропитана исламом. И то, что испорчено было в советское время. Когда у наших танцовщиц татарских, например, там платки сняли, когда актрисы снимали платки, оставляли халфак. А халфак это был внутри платка одевался халфак. Внутри платка, то есть это внутренняя одежда, это не отдельный аксессуар на голове, это внутренняя одежда, которая закрывала переднюю часть головы, халфак. Потом уже на халфак одевали платок. Таким образом, вся одежда, вот все, что нас окружает, это все было пропитано исламом, дорогие друзья. И поэтому на сегодняшний день празднование 1000-столетия принятия ислама Болгарским ханством для нас является как бы очень знаменательной датой. Конечно, это нужно праздновать не там раз по юбилейным датам, а фактически каждый год. Но фактически каждый год это и делается. Собираются вот мусульмане в Болгарии и вспоминают эту дату. И таким образом, вот сейчас, наконец-то, в честь этой даты, этих событий, так скажем, да, наша история в Казани будет сегодня уже заложена. Камень для строительства исторической мечети, соборной мечети, в которой мы очень нуждались. Конечно, были и противники строительства этой мечети. Но это всегда так. Кто есть за, есть против, так скажем, да. Хорошо, что воля наших правителей пересилила это все. Если действительно иногда вот смотришь со стороны президента или правителя, да, думаешь, если всех слушать, вообще ничего не сделаешь. Ничего не сделаешь, если всех слушать. Поэтому нужна определенная воля и как бы раз сделать и решить. И, альхамдулилля, вот этот вопрос решился. Почему же это события эпохальные? Вы знаете, что в 1552 году уже Казанское ханство, Болгарское ханство, оно уже пало, потом сюда перешло, эта столица, пало под натиском российского государства. И вот до середины 17 века, до 1760-х годов у нас не было соборной мечети в Казани. 200 лет. Представляете? 200 лет было запрещено татарам строить мечеть. Но они религию не забыли. Они мечтали об этом. Они строили деревянные мечети, их сжигали. Заходили и сжигали. Строили, опять сжигали. И вот в итоге были бунты. Самый последний – это Пугачевский бунт. Татары активно участвовали в этих бунтах, потому что они хотели держать свою религию свободно, им было запрещено. Но в итоге Екатерина II, уже услышав чаяние местных мусульман, разрешила им свободу вероисповедания, то есть держать религию свободно. Но свобода вероисповедания пришло, конечно, гораздо позже, еще в XIX веке только это пришло. А уже началось вот в XVIII веке. Разрешили построить каменную мечеть, соборную. И сразу заложили две мечети. Мечеть Марджани и Апанайская мечеть. Они в одно и то же время были построены. И вот уже спустя очень долгое время, так скажем, да, более 450 лет, теперь строится соборная мечеть, большая соборная мечеть, чтобы помещала максимальное количество мусульман в Казани. Это, так скажем, и название этой мечети, как бы ханская мечеть, она будет тоже исторической и очень значимой для нас. То есть это уже как бы напоминание нам, что мы мусульмане. Но в этой истории есть еще одна примечательная часть. Какая? Что любой народ волен выбирать любую религию. Болгары не были мусульманами. Русские не были христианами. То есть они в какой-то момент своей жизни решили поменять свою религию. И на сегодняшний день, пожалуйста, любой человек, любой нации может выбрать любую религию. Даже ислам это разрешает. Ислам просто говорит человеку: ты, говорит, подумай и рассуди мозгами. Выбери то, что тебе лучше и полезно, все, что тебе чище. Чаще всего люди выбирают ислам. И поэтому нет такого, что русскому нельзя принимать ислам, что чувашину, что марийцу нельзя принимать ислам. И на сегодняшний день, альхамдулилля, мы видим это, они принимают ислам. Потому что это ислам не религия татар. Хоть мы и наши ваазы ведем на татарском языке, это не религия татар. Это не религия арабов даже. Это религия Аллаха. У нас нет
принадлежности в исламе даже к какому-то человеку. Мы не называемся магометанами, мы называемся мусульманами. Мы не называемся христианами по Иисусу Христу или иудаистами, да, по слову Иуда, или буддистами по слову Будда. Мы называемся мусульманами, то есть те, которые покорились Аллаху. Это религия первого человека на земле. Религия Адама, алейхиссалям. Поэтому любой народ может свободно, пожалуйста, принять ислам, и любой народ на своем языке может исповедовать ислам. Нет такого, что человек пришел, теперь он должен выучить татарский, чтобы исповедовать ислам. Нет, такого нет. Такого нет. Поэтому, дорогие друзья, вот это мы видим еще в этой истории, так скажем, такое значение. Дорогие друзья, мы должны помнить свою историю. Мы должны помнить, что самое главное для человека – это чтобы Всевышний был им доволен. Если ты принадлежишь к какому-то народу, и ты считаешь, что этот народ выше других, вот в современных реалиях это вообще актуально, да? То пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, по этому поводу сказал: если ты родишься своим происхождением, то есть народом своим родишься, гордишься, высокомеришься, считаешь себя лучше других, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: возьмись зубами за половой орган своего отца. Это пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дословный хадис сказал. Если, говорит, ты высокомеришься своим происхождением, считаешь, что ты лучше всех, возьмись, говорит. И он, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, добавил: и не надо, говорит, меня понимать по-другому. Поэтому люди, они равны перед Аллахом. И к Аллаху ближе кто? Ближе только богобоязненные. Ближе только те, кто пытается сделать доброе, что-то хорошее друг другу, для себя, чтобы быть ближе к Аллаху. Только такие ближе к Аллаху, и все. Никакой цвет кожи, ни по языку, ни по происхождению мы не сможем к нему приблизиться. Поэтому это прекрасно понимали наши отцы, которые на фоне религии, на фоне ислама объединялись и старались уже между собой дружить. И вот когда они проиграли, когда начали гордиться своим происхождением, ведь сколько ханств было татарских? Казанское ханство пало первым. Почему Казанскому ханству не помогало тогда Крымское ханство? Оно было сильнее российского государства. Не помогало. Ногайское ханство почему не помогало? Астраханское, Сибирское почему не помогали? Они друг другу завидовали. Они считали, что если пойдет вот это ханство, будет хорошо. Все они пали в итоге. Они забыли, что это один народ. Они забыли, что это одна религия. И в итоге все они пали. И все они пали. И теперь ни у одного из татар в России нет своей столицы, кроме казанских татар. Аллах Тааля вот так вот вернул. Сейчас даже польские татары приезжали сюда, они говорят: мы, говорит, не знаем, к какой исторической родине себя отнести, говорит. Потому что мы, говорит, вышли не из Казани. Я говорю: только Казань, говорю, потому что другого у вас нет. Касимовское ханство пало, его нет. Вы в Рязань хотите себя отнести? Крымское ханство пало, то есть там нет центра исторического. Все пало, говорю. Отнесите себя к казанским татарам, поддерживайте связи с казанскими татарами, говорю. И все, больше выхода нет. То есть это как раз, когда вот если бы поняли мусульмане России, насколько это как бы важно, консолидация, так скажем, на фоне вот сейчас современных событий, это было бы просто прекрасно. Отбросив все человеческие свое эго, так скажем, консолидировались бы в одной религии. И я даже скажу, что для консолидации российских мусульман русский язык может стать общим языком. Не татарский, а именно русский, потому что сами татары уже не знают татарского языка. Сами татары уже не знают. И в этом ничего страшного нет на самом деле. Да, надо на свой язык знать, изучать и так далее. Но современные реалии таковы, что мы их просто не знаем, уже забыли. Поэтому даже в этом даже ничего плохого нет. Когда будут какие-то конференции проводиться, да, или там какие-то проповеди, уроки будут проводиться, и это будет только польза для ислама. Вот это, дорогие друзья, такое мое видение, сугубо личное, исходя из сегодняшних событий. Поэтому, если выдастся какая-то возможность, поучаствуйте в этих событиях. То есть вот в Булгаре на этой неделе будет собрание, поэтому у кого есть желание
Не только можно, но я считаю, что и нужно туда съездить. Машины есть, автобусов уже все забронировано, уже найти тяжело сейчас. Машины есть, можно сесть, поехать, поучаствовать в этих событиях. Не потому, что это театрализованные события. Вы на это не смотрите. Вы смотрите, как мусульмане там собираются, сколько мусульман собирается, и что эти мусульмане бьются, их сердца бьются в одном дыхании, словом «Ля иляха илляллах, Мухаммад Расулуллах». Вот это очень важно, дорогие друзья. Это важнее всего, что нас окружает мирского. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.